Суворов хәрби училищесында 73-нче чыгарылыш булса да, традицияләр үзгәрми. Мәйданга Россия, Татарстан һәм уку йортының әлемен алып керәләр. Бу егетләр әлеге мизгелне 7 ел зарыгып көткән. Һәр берсендә җитди караш хәрәкәтләре төгәл, өсләрендәге аппак форма, мотор һәм якты киләчәккә өмет билгесе кебек. Училищены быел 65 егет тәмамлый. Кечкенә булгач, без монда килдек, бернәрсә белмичә. Хәзер без үстек инде. Бу көнне бик көттек. Мы вместе прошли через много. Без бергәләп күп нәрсәләр аша үттек. Юлларыбызның аерылуы бераз ямансу. Бүген без соңгы тапкыр бергә җыелабыз. Улларының һәр хәрәкәтен әти-әниләре һәм якыннары күзәтә. Шушы еллар дәвамында алар бик сирәк күрешкән. Суворов училищесына Россиянең төрле төбәкләреннән укырга киләләр. Хәзер ул шул кадәр үзгәрде, беләсезме? Ул уже ничек дип әйтим инде, олырак төскерде инде анарга бит. Олыларны бик хөрмәт итә, кичеләрне тагын да хөрмәт итә үзеннән кичеләренә бит. Әти-әнигә ул шундый яхшы отношениедә. Слов нет, гордость. Күңелемдә горурлык хисләре, улым яхшы якка үзгәрде. Хәзер ул кыю, көчле һәм үз сүзендә тора. Поздравляю, молодец. Золотой медалью. Укытучылары сүзләренә караганда, быелгы чыгарылыш аеруча көчле. 65 Суворовчының 9-ы укуны алтын медальгә тәмамлаган, һәм аларның күбесе укуларын хәрби юнәлештә дәвам итәчәк. Бу көн укытучылар өчен дә дулкынландыргыч. Нәкъ менә алар малайларның егет булып җитлегүенең төп шаһитләре бит. Моңсу инде, конечно, балалар белән бит инде 7 ел бик әз срок түгел ул. 4-нче классны бетереп 5-нче класска килгән садик балалары кебек инде. Хәзер полны бездән биек булып, здоровый булып үсеп, мотор гына үсеп китте балалар, җегетләр дә. Ребята прошли достойную школу. Училищедагы мөмкинлекләр һәм коллективның хезмәтен исәпкә алганда, егетләр бик яхшы әзерлек узды. 9 алтын медаль иясе күп нәрсә турында сөйли. Знамя склонить. Егетләр уку йортының әлеме алдында баш ия. Бу иң югары ихтирам билгесе дигән сүз. 7 ел элек Суворовчылар шушы әлем каршында ант бергән булса, бүген улаларны зур тормыш юлына азата. Илгиз Шәкүров, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттереп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.